Исәнмесез, дуслар? Мин бүген Казан шәһәрендә яшәүче Ания апада кунакта. Ания апа бик тәмле ризыклар пешерә. Безнең татар хатын-кызлары гомумән тәмле пешерәләр, табыннар коралар. Менә Брикста узды, Брикстан соң инде иң затлы ризык булып чәкчәк танылды. Чәкчәк ул гомумән затлы ризык. Аны инде туйларда да пешерәләр, шулай бит. Никах бәйрәмнәренә дә алып баралар. Ания апа гомер буе чәкчәк пешерә. Ания апа, исәнмесез? Исәнмесез. Ания апа, сез ничә ел инде чәкчәк пешерәсез? Мин чәкчәк пешергәнгә 20-25 ел инде. Аллага шөкер. Мин инде шул миңа каян килде дип сорасагыз, мин инде элек повар булып эшләдем, может шунлыктан килгәндер инде. Менә 25 еллап пешерәм. Ания апа, менә миңа бик күп язалар хатын-кызлар, башка регионнарда, чит илләрдә яшәүче безнең татар милләтеннән булган ханымнарыбыз чәкчәк пешерәсебез килә дип. Өйрәтегез әле дип. Өйрәтәсезме? Өйрәтәм. Әйдәгез. Ания апа чәкчәк пешерү өчен кирәкле булган продуктларны, ризыкларны әзерләп куйды. Ания апа, эшне нәрсәдән башлыйбыз? Сөйләгез әле. Эшне инде күкәйдән башлыйк. Менә 6 күкәй бара чәкчәккә. Ишесе тотыш, ишесе сары. Нәрсә дигәнсез ул тотыш? Менә агы да сарысы да. Агы да сарысын да салабыз. Менә шушылай иттереп. Сез йомыркаларны кайдан, кибеттән аласызмы? Авыл йомыркалары булыр. Авыл йомыркалары бетте, җәйкене авылдан алабыз. Хәзер инде вакыт булмаганда кибеттән алабыз, вакыт булганда инде мин базардан алып кайтам күкәйне. Базарда ничектер теге әйбәтрәк шикелле дитәм, сизәм. Шулай иттерәбез дә, ага төшеп китә, менә шулай. Күкәй кабыклары. Алып куябыз, бусыннан безеп пешерәбез. Хәзер венчик белән булгатабыз. Кемдер инде аны миксер белән булгата, кемдер кул белән генә булгата. Менә мин шулай миксер белән булгатам да, әзрәк кенә күбекләнгәч, суды салып җибәрәм дә. Кемдер миксер белән булгата дип итеп, кем ничек булдыра, кемгә ничек эшләй. Менә суды салдым әзгенә. Менә шулай әзгенә күбекләнергә тиеш ул. И хәзер онны обязательно иләп салырга кирәк. Менә шулай иттереп иләп салам. Анның күләме нихәтле булырга тиеш? Онның күләме инде мин хәзер ияләшеп биттем, наглаз гына шундый шикелле. Булай порцияга караганда инде анда шул 400 грамм чамалары булырга тиеш. 400 грамм. Мин инде хәзер үлчәп тормыйм, наглаз гына эшлим. Менә шул күкәйне 6 штук алам инде. Суды кашык очында инде чәйни ложка кашыгында. Шулай итеп буталыйм да хәзер. Мин 3 төрле әйбер белән буталыйм. Башта венчик белән буталыйм. Бик кулга ябышмасын дип. Аннары лопатка белән буталыйм. Резиновый лопатка белән менә шулай итеп кырыйларыннан алып. Аны истәп барасыз? Аны истәп барам, булгап барам. Аны макфы аны. Чәкчәккә макфы аны бик бара, әйбәт бара. Ания апа, сез үзегез тумышыгыз белән кайсы районнан? Мин Каматамага районыннан, Каратал дигән авылдан. Ничә ел Казанда яшисез? Казанда менә 83 елда киттем. Ничә ел була инде. Гаиләгез турында сөйләсәгез иде. Гаиләм инде иптәшем бар, 2 балам бар. Олысы кыз, кичнәсе малай. Ну, олысы тормышта, кичнәсе өйләнмәгән әле. Кызымның кызы бар, внучкам, Аллага шөкер. Матур гына яшәп ятасыз. Тату гына яшибез. Менә шулай лопатка белән ияреп җиргә тиеш ул менә. Булганлык шуннан беләм мин аны менә. Ияреп җиргә лопаткага. Хуҗабикәләр игътибар белән карагыз. Кайбер кешеләр менә мин карыйм, эшләп карыйлар да, ялганлыйлар дип әйтәләр. Ул алай түгел, дуслар. Менә мин үземнең бик бавырсак пешерәсем килә. Ни хәтле пешереп карадым, пешкән кеше җанында да торып карадым. Ну, минем барып чыкмый ул нишләптер. Кулдан килә ахрысы ул барыбер. Бер нәрсәне дә җангаламыйм, менә дөресен әйтеп эшлим.
Монда сіз тұз салмадыңыз, бары Тұз салмаймыз, чайный суда ғана. Менә шушындай рәвешкә керә инде бу камыр. Анны салып барасыз. Сразу салырга ярамый, ул аннары катып китә. Лопатка белән булгатам, чтобы кулга бик ябышмасын. Менә хәзер кул белән булгатабыз инде. Булай бик ябышмый ул кулга, әтегеләй бик быкырданасың. Менә хәзер камырны кул белән инде басабыз. Инде. Йомшак булырга тиеш. Йомшак булырга тиеш, менә йомшак. Менә хәзер без аны 3-кә бүләбез. 3 җәем була инде ул безнең. Менә шушы. Шәкшәк өчен 3 өлеш камырыбыз әзер булды. Алар Ания апаның кулларын көтеп тора. Хәзер менә пакет белән җабабыз. Әзрәк кенә җимашарсыннар. Җәергә әйбәтрәк була ул. Менә хәзер җәябез. Өстәлгә чүпрәк сөлге җәеп куйдым. Специально шул шәкшәккә тутам мин аны. И шунда җәеп куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Uzağırak tursa eybetrek jeyile. Bu bir uzak durulmadı da. Yumuşak olup jeyile. No yarı jeyile yarı. Jeyip bitirgeç ezrek toqmaş şekillerek gittirip alabız indi. Kesirge jaylarak olsun, yağışmasın için. Kimdir indi sülgüler tumalap üstüne kiptirmişe gine kise. Kimdir spesialni kise turgana ebirge bilen kise. Men kol bilen kisem toqmaş kisken şekilli. Ания апа, bir sıra vereyim әле. Менә бауырсакны әзерләгәндә күп кеше йомырканы морозильникта суыткычта тота. Шәкшәкне дә шулай эшлиләр ди. Ә сез ничек эшлисез? Мен шәкшәккә холодильниктан гына алам. Морозильникка тыкканым юк. Менә бу булды шәкшәккә. Менә аның калынлыгы шул 2 мм. Шул тирә була инде. Менә булай җәйгәчтен тартып куям әзрәк. Кемдер бик чука җәяны, кемдер миннән дә калынрак җәя, кем ничек эшли. Менә мин шушылай эшлим инде. Менә булды бу. Бусы булды менә. Ябышып китмәсен өчен әзрәк мен. Ә ничә минут шулай җилләнеп тора тиеш булар? Ну, кискәндә ябышмасын өчен. Булай кисеп бер-берсенә ябышып бетәләр алар, ямсыз булалар. Әзрәк кенә җилләтеп алсаң, тукмаш кискән шикелле өстенә куясың да кисеп аласың. Кай вакытта тәрәзне ачып та җилләтәләр дип ишеттем. Әйе, мин тизрәк кирәк вакытта, менә кыш көне инде тәрәзәне ачып торасың да тиз кибә. Ничә минут шулай торырга тиеш? 5-10 минут. 10 минутлап җитә тәрәзә ачык вакытта. Булай үзеңне пешергән вакытта, иркенрәк вакытта инде. 20 минутлап пешерә торгандыр инде. Менә хәзер май салабыз. Багыш мае. Нинди майны кулланасыз? Бер порцияга 1 литр май кирәк. Мин майларны төрлечә кулланам. Менә бер коробка шулай май алам, менә 5-се әйбәт була, 5-се күбекләнә. Шуның өчен хәзер төрле-төрлене алам. 5-5-не генә алам. Бер үк партия сирамны шунда нәрсәдер була. Кайнатып чыгарабыз да инде, аны пешерә башлыйбыз. Менә хәзер савытларны алып куям, менә пешерү әйберләре. Утны кичле уткамы? Ие, кичле утка куябыз. Менә хәзер кисәбез, кипкән бу онын
әзрәк алып җибәрәбез. Болай да бик онны түгел. Менә шушындый губка белән, бу ягы белән ярамый, бу ягы җонны. Менә шушы ягы белән бөтен булган онны сыптырып төшерә ул, чтобы майны күпертмәсен өчен. Менә шушылай тукмаш җәйгән шикелле, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шушылай иттереп кисәбез инде без аны. Менә шушылай иттереп кисәбез дә, бер-берсен өстенә куеп кисәбез бер размерда. Менә шушылай тукмаш кискән шикелле кисәбез инде без аны. Biraz киңрәк тә булып китә инде шунда, таррак та булып китә. Кайбер кеше пычак белән кисә, кайбер кеше махсус җайланма белән кисә. Ну, бар ул андыйлар. Элеккегеләр кирәк. Элеккегеләрне табып булмый. Хәзергеләр ире кисә, пешкәчтән алар почти бавырсак хәтле була. Матур булмыйлар, кул белән лучше матур була. Менә шушылай иттереп ияләштем инде мин, шулай иттереп кисәм. Бары шул бер размерда барган шикелле була инде, ул әзрәк булгалы инде иреләре дә, но алай артык түгел. Менә шушылай иттереп. Сап-сарылар. Икәүләшеп эшләгәч бик җиңел шул. Куркып кына эшлим әле мин. Нормально, бик әйбәт. Ас белән янәшәп торганда җаваплылык Бик әйбәт. Менә хәзер майны без инде салдык, бая майны күрсәттек. Хәзер май кайнап чыга. Кайнады дип әйтсәң дә була инде. Хәзер шуны әкренләп чәкчәкне пешерә башлыйбыз. Көчле утта. Көчле утта кайнап чыккач. Әгәр дә май кайнап җитмәсә, чәкчәк майлы була, и пешеп җитмәй, майны үзенә сеңдерә. Сез булмый күзлексез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә пешерәбез хәзер. Менә ничек итеп чыга. Мин зур чугунда пешерәм, чтобы май чәчрәмәсен өчен. Май минем монда бер дә чәчрәми, чиста кайбер кеше әйтә, май чәчри торгандыр инде дип, чәчрәми. Менә зур булганның аркасында чәчрәми. Әнә ничек матур итеп күпереп менделәр алар. Менә шушындый шумовка. Булатып торырга кирәк. Араларында бар, зурысы да бар, кичнәсе дә бар. Кул белән кискәч бик тигез куркылмый, булгаткач нормальлаша ул. Менә шушылай иттереп алабыз. Иситыга салам. Майы штугы әзрәк төшсен. 1 минутлап чыгасы кайный. Менә шулай майы сиңә анда. Тагын ул май сиңгәндә тагын салып җибәрәбез менә. Салган саен бисмиллаһны әйтсәң, бик әйбәт пешә. Ничек күпереп менә алар. Май инде төрле майлар алам. Арзанга да карамый, кыйммәткә дә карамый. Кайсысы менә кыйммәтле дә бик каты, күпре, агара шунда белән эшли. Ай, исе чыкты. Менә шушылай иттереп салам мин аны. Менә күрәсезме майы, сирамны майы монда ага сразу салса, майлы була. Менә хәзер бал белән тугалыйбыз. Ширбәт ясыйсыз. Бал бара шушы бер порцияга 400 грамм. 400 грамм бик баллы булмасын. И шуңа бара 150 грамм песок. Менә үлчәүе. Моннан менә үлчәү белән 400 грамм. Хәзер шушы балны куябыз эретергә. Менә утта эретәбез. Каты утта түгел. Каты утта булса, сагызлана. Песокны салабыз хәзер шунарга. Песок белән хәзер шулай булгатып торабыз. Песогы әзрәк эрегәннән соң газны чуть-чуть кенә ачабыз. Кайнап чыккачтын минут, 1 минут, минут ярым, 1 минут әзрәк булай, минут ярым, 2 минут менә кайнатырга. Минем менә монда сәгатем бар, шунда карап, шуны булгатам. Әгәр дә 2 минуттан артык китә икән,
Bal, şekşek katı bular. Benim sirup buldu. Hazır bana şekşek üstüne salabız. Bismillahirrahmanirrahim. Bana şuna gittik. Kengirek tabak şoşulay bolsa, eydet bulayın bulga turgada. Bana koluna suladık. Hazır salabız bakmuska. Яңа гына табадан чыккан шекшек bu дуслар. Свежий. Менә хәзер кул белән хәзер итеп җибәрәбез әзрәк тигезләп. Дуслар, bu ил президентлары авыз иткән шекшек. Татар халкының милли ризыгы. Bu ризыкны һәрбер хуҗабикә пешерә белергә тиеш. Пешерегез, өйрәнегез кызлар, бик тәмле. Үзегез өчен пешерсәгез дә бик әйбәт. Туганнарыгыз өчен пешерсәгез дә бик әйбәт. Өйрәнегез, бер нәрсәсен дә яшереп калдырмадым. Ничек пешерәм, шулай күрсәттем сезгә. Минем шекшегем әзер. Хәзер әзрәк суыткычка куеп алып, әзрәк кенә тутабыз да, шуның белән чәй эчәбез хәзер Алла бирсә. Булды. Менә шекшекләребез әзер. Тәмләп чәй эчәбез. Һәрбер өйгә тынычлык. Әйдәгез безгә чәй эчәргә. Шекшекне biz пешереп бетердек. Хәзер безнең шекшегебез өстәл түрендә. Алай гына да түгел инде. Монда пылау да бар, монда гүбәдия дә бар. Буларның барсында Ания апа эшләдеме, кызлар? Әйе. Әнигез? Әни эшләде. Апайым. Сезнең исемегез ничек? Чулпан. Чулпан. Ания апа сезгә апа була. Шулаймы? Әйе. Сез кызы. Әйе. Исемегез ничек? Эльмира. Искәндә дә ниндидер тәмле, шундый тавышлар килә беләм. Тавышы тәмле. Şeker mi bu? Çek. Şak. Kalmar hem bal.